Қазан селей. 15 сағат 10 минут. Татарстан радио сөзінің якшәмбе тапшыларын давам еттірем. Театр микрофон алдында деген циклдан әдәби-драматик тапшыруыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, без бүген сезгә Әлмәт татар драма театрының драматург Галиәскәр Камал әсәре буенча куелган Хафизәләм иркәм дигән спектаклен тыңларга тәкъдим итәбез. Әсәрне сәхнәгә куючы режиссер Рөстәм Абдуллаев. Рольләрне башкаралар: Хафизә авыл кызы Люция Абдуллаева, Хафиз ярлы егет Рәис Галиев, Вахид Хафизәнең атасы Тайфур Кишубаев, Хубби Хафизәнең анасы Гөлүсә Җамалиева, Кәрим кулак егете Әхнәф Мәмлиев. Авыл егетләре: Сиби Идрис Мәсхутов, Нигъмәт Фуат Зарипов, Әхми Рәис Кирамов, Фатих Иршад Зиятдинов, Давыт Илдар Гатауллин, Хәйри карт Зәкәрия Гыйлемов. Авыл кызлары: Мәрфуга Роза Салихова, Сәгадәт Вәзилә Исламова, Сәрби Әлфинур Фатихова, Халидә Дамира Кузаева, Кәли Рөстәм Абдуллаев, Хатирә Рәйсә Кишубаева, старшой отряд башлыгы Камил Валиев, Әби авылда двор тотучы карчык Ләлә Садыйкова. Вакыйга авылда бара, яр буе, суның аргы ягында урманлык. Киндер токмакларга келүче кызлар турында. Vallahi de hiç suarını yersin. Əbəv, onda bir kişi de yok iş. Min indi bayağı okşamkilerge kirgeniyim. Hobi abustayım bizning asma indi 50 koşanık. Indi bayağı kindir tokmaklagan jirge gitti digeniye. 50 olar tutturuz serbiyelerge gittiler miken? Belki ele kızlar şunda şunu alganlardır eydi. Yo'qlar. Ul g'ayni jamallarga kirgandir. G'ayni jamal onun do'sti mi bit? Şunu bilan birga kela turganlardir. Bu qizlarni aytirdim, şol o'zlarini ish yaqindan beri kindir tuqmaymiz deb siylanib yuriylar. O'zlari tog'anlarini dosib asirlab qo'ymaganlar. Qarashimdan da. Orali Hamida. Bular sun tog'anlarini qo'ylag'ini osmoqchi bo'ldilar ekan. Bir de esirlagan eybirleri ko'rinmay. Aytma. Hamida! Molda esirlagan ekanında. İleri gelmeklerine var. Aslarga buraya signet kirek. Mine bunda bir buraya kiseni de toptum. Şuşudur indi. Şuşunu elmekşi bulganlardır. Bu bir kıska bit. Bunda nişegine bu tupaklarlar iken. Altı tupak bile tupaklarını bulguş yarı indi. Bugün künün aktığı tugileli. Uzakkarak sızılsa tağı da kümüldürek. Dürüst eytesin. Hamide! Ana kızlar da kile. Kerime bilen Sakadet de kile. Bizi kan bulay bulgaç.
туганымнарда иде. Bir günni abızat yaşılangaç vatı vut kayakmasın deyip kırkıp şularga eltip durgan idi. Biyedet kızlar var. Birgesiz biteli tukmaklıyla başlamagansın. Biz nerse tukmaklıyız. Biz bugün Serbi'nin bir negatif әзерләгән nişke kindirlerini tukmaklarına kildik. Bizim tukmak da kindir de yok. Eylegiz kızlar. Kızlar, siz işittigizmi hele? Nesini? Hafiz bilen onun ipteşleri Hafizeni maktap yoңap kiyi çıkarganlar. Gideli. Giyleri de jırları da şıl kadar motor. Hafizeni bütünley kökке көтерgenler. Bugün kızlar jıyılga jigitler şul jırını jırlap көрсәтмәкче булалар. Jırlarının birinçesini min tutup aldım. Min ol kine biraz garmunda da uni bile başladım endi. Dinleyiz hele. Yuvarıştan birau. Yuqa garmonunu alıp gelmegensen. Uyak bu serken bulur iye. Jigitler kilgeç uynarlar hele iştir biz. Ondan soň men olar şekilli motor itip bunu da bilmeyim hele. Geç şulay bulur endi senin. Kızlar. Nesi doğru? Siz işittigizmi hele? Hafiz bilen Hafizenin yürgenine Siraji Kerim'in bikni kaşığı kile ekendi. Men dip eytedi. Nerse işlesem de işlermin. Şul Hafizeni Hafiz kulundan tartıp almasam dünyasında yermiyim de ismim Kerim de bulmasın diye yapılardı. Kerim'in anın kerleni şul bulur indi. Hırsidetin oğlu başında uzun ellekim dip isep bir bulay. Buranın hava kalkan bulan. Ellekim bulup bosayı vergen bulan. Kızlar, Siraji'nin baylığı alın bir aylık. Kızlar kildi. Oy, Serbi bilen tuğanında kilgen. Kızlar şuşlayıqına mı niyeli? Eydeniz koydup bana Maktavuşları iştile başlagan jıyılırlar hele. Kızlar, kıyaş bayır vakta jetip bile tezirek kızlarga haber bile başlagan Dürüst eylegiz. Olarның qayсы birilери bizning koyda jıyılaşağımızды da bilmey turganlardır hele. Eylegiz. Öpeleşip durudan tugul eylegiz. Başlık. Kimler soğa eylegiz? Yazgı bitmeli talğını jile, uygar salla yürekке. Yazgı bitmeli talğını jile, uygar salla yürekke. Havalı kızın silge şüpli, saban tuyga bulekke. Havalı kızın silge şüpli, saban tuyga bulekke. Soğuk nıhrak sıkıla, kindirleri ah bulsan. Soğuk nıhrak sıkıla, kindirleri ah bulsan. Sigenin mehabeti ah bulsun da bak bulsun. Sigenin mehabeti ah bulsun da bak bulsun. Ey kızlar! Bizning mında kindirni gel bir güne türlü ki bilen tukmaklılar. Onu 50 nişe türlü ki bilen tukmaklı turgan şiirlerde var iken. Min bultur әнилер bilen kudagılarga kunakka bargan idim. Şunda işitip kayttam. Nişe tukmak bilen tukmaklaganlardır. Bu kadarısını bile almadım. Avulның tigi başında tukmaklılar idi, barıp qarıy almadım. Emme de soň tavuşları şul kadar motor bulup işittiler idi. Hiç sile bitirgisiz bile. Şul kadar mum, şul kadar köngüllü. Edebiyimiz. Eylegiz kızlar. Bir siktirim alayım. Soğuk nıhrak sıkıla, kindirsi beşi gelmez. Soğuk nıhrak sıkıla, kindirsi beşi gelmez. Yüreklerge satil gilse, satil gülmekli yerimiz. Yüreklerge satil gilse, satil gülmekli yerimiz. Nasıqa eylegiz bizlerini. Kindir soğuk bir gaden, soğuk nıhrak sıkıla, kindir soğuk bir gaden. Yürekge şefkat bilgendi, bizge kindirdi hacer. Yürekge şefkat bilgendi, bizge kindirdi hacer. Kızlar. Bilesizmi? Qaybir jirlerde bütünlüğe kindir su kuyturgan yoqlar da vardı. Abay eyde biz saldatda bulgan jirde kindir bir de jukdi. Onda bizdeki şekilli sölge üskatır suğuşular da yoktu. Hemme kişi sitsi bilen saatinden gına jürüydü. Salak kişileri de mine suqanı kun itik giyip suqalıylardı. Onda bizdeki şekilli
Aştırışırnap şabata uyup giyip жүрüşlerden Әйсі күнедік кейлер бер. Анда біздегі шекілі оғаштырмалар да yoqтай тұрғаны сабағына. Оқшылықны да машина білен шуралар. Сішерді де о жегіп, машина білен шоғыларды. Дүнияда шунды жерлерді бар екен. Ишанмаған бұлалар шушынды. Барды шу? Бар. Алайғына да түгіл әлі. Жетін киндіріп, шуарлап суға тұрған жерлерде бар екен. Аларның суққан киндірлерін менім де көргенім бар. Нәқ міне сәхинке шекілі. Қызлар, нәрсе? Базарда мен де көріп қойттым. Нәрсе? Моржа киген еді. Оларны әлі қойдан келген яңа жерге көшіп барушылар дейділер. Яңа жер дегенлері қойдадыр енді ол қадар сүк мен білмейм. Міне ақ яулық шиді шекелі. Міне мұндай Сигіптер келелер. Тегі яңа келе. Қамизер келі жырлайсынай. Тыңдағыз. Шул. Қызлар. Кеше жігіттер кеш білен үтірлерінен жырлашы бұзғанларды. Онда әлі Хафизеден де бигірек Керим ұрлы қызы сәтіледі. Қойя барып берілесін де білмейді. Бірнеше күннен бірлік кім ұшыраса шуны сыйлап, өзіне ешілерді жие бұршылағанды. Кәкірден шылай бұлыр енді. Қызлар, мұны жігіттер келіп жейді. Әйдегіз, үш ішлеген боламыз. Meniki var mı ekan kızlar? Meniki kireme koramız hele. Sen oturan mı getiren de değil mi? Meniki uzun şimdi ilişkine de gel. Senin mutlarında gel. Biz kilgeçkene tukmaklardan tuktadığız, bik matur edip tıkırdatarlar idigiz biteli. Tıkbi baba şakılda oğlan ömürde kim tügülüydü. Biz mi? İnişte şu bitmeş, evizde zer bitmeş. Mine o bizde kupme. Olam. Kızlar var ya. Oradan da alıp. Yürüyün diyenlerse biz de jırlık indi. Zırlısız mı? Jırlıyız. Zigitler, şu şimdi şiver kızlarının süzlerini ayavasına sorup taptamayın değil. Biz de bir zırlak kuşadık. Hayır ya. İndi servisini okuyabiliyorsun bir.
Башыгыздай соңгырау. Шыдай бит. Хафиза. Хафиз. Юғарыштан белгілі Хафизаның ағлауы Бағыр жеген мағлур қағазы Бейбүгелі мақтауы Хафизаның берген әй опағым Бейбүгелі мақтауы Жігіттер, қыздар, неге бізден күлесіз, Біз Хафиз күлмеймізді, күлірге жиынғанымызда yok балай. Әміне тігінде тәрим ялшылары бізден күлірге жиынып жүрейді. Әйе, шешме бойында бізді масқал етіп, бәйет шығарып яталар дейді. Қыздар дейм, егіз енді тағын бір тықырдатығыз енді. Бізде шул күйге бір бейіп алырмыз әйге жігіттер. Әйдәгіз. Башlayın. Әйдән бейге. Таққар, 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 қызлар теңде тұқмалай. Таққар, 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 қызлар теңде тұқмалай. Қызлар теңде тұқмағанна, біздің китап бекмақтай. Қызлар теңде тұқмағанна, біздің китап бекмақтай. Бие, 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 сәнә шушы тақмақ биенә. Бие, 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 сәнә шушы тақмақ биенә. Тақар, тақар, бірге есән, күңіл гернәсиенә. Тақар, тақар, бірге есән, күңіл гернәсиенә. Тақар, тақар, биегәнгә, ауырт бигмә тәпиең. Тақар, тақар, биегәнгә, ауырт бигмә тәпиең. Жігіт белән биегәнгә, арышмыймы әтиең. Жігіт белән биегәнгә, арышмыймы әтиең. Ары басқан аяғыңа, бире бассаң ни була. Ары басқан аяғыңа, бире бассаң ни була. Шушы тақмақтарға дейіп, күңел ашсаң ни була. Шушы тақмақтарға дейіп, күңел ашсаң ни була. Кіргәнмеге киметмекке, иппи үзі біздінеке. Кіргәнмеге киметмекке, иппи үзі біздінеке. Неше күшік дейесек те, тәпи үзі біздінеке. Неше күшік дейесек те, тәпи үзі біздінеке. Тықпыр, тықпыр дірәу бейін, аяғында шабата. Тықпыр, тықпыр дірәу бейін, аяғында шабата. Шабатасыла шабата, аны кімдер ярата. Шабатасыла шабата, аны кімдер ярата. Жігіттер, бейі тұрғаш құрсоқтағы епелерді шөбетті. Қыздар, мана өзәрі, бұл күйге бейу бейгілі қад екен. Мұндан соң енді бұл күйіне тұқмақ кейіне батарымыз. Жігіттер, кедеш жігіттер мініп келелі. Қыздар жігіттер, әгәрізді бізді тішлеп жырласалар, бірде берішмәгіз. Бір жыр орнына ұнны жырларға тұрышпыз. Жоқ, бірде көрікмәгі жігіттер. Керек ете қалса салма сауыттыларына мініп түсіргеде қибат алмағыз. Солай бет. Жігіттер, әне мініп те келелі. Қара жігіттер, ораларында кәрим де бар. Тегелеріні сыйлар қадайлы кірген бек бұлақ айланып келелер. Алар бұлақ айлансалар біз аларға уңақ айлап та жіберемедірміз. Солай бет. Ансы шулай. Ләкин іш зурға кетіп бармасын. Исіліктер білен суғышып үрі яқшы түгел. Әгерде бейлене қалсалар, кетуіміз яқшырақ болады. Ya kafes korkma, birde korkma. Kara karşı yetişmişi gitti mitti yok. Gerek nite kalsa, ver gelesi balığa da. Kolay mı? Gel. Kesinler. Baş. Kırık duruydu Hafiz'e. Eli koydukuna gidelim, nasıl da gidelim. Kızlar korkma, kız bize kalsın.
Vata köşelemek zorlarım. Kızlar, tuttağız indi dik gidesiz. Kızlar, koşmağız indi, tuttağız indi. Biz bit oyu tugel, oşamabız. Өзге бүкеннер, қиланышылары. Bir tiyinlik işip, 20 tiyinlik isirgenler, jiren kişiler. Nersi? Yegetleri, avuzları, selegey, kevrim alay, aşbirleri, yeri bulup gülegey, hafizele kara, görmesin mi, yeri bulup gülegey. Yoktan bulut kile yaşını yaşnap komşulap boyu bolasa kerim jılay yaşı ağa tamşılap Hafizele mirkem ayak bağın yaşı ağa tamşılap Hafizelerinin kapısını kalmağın rey aşası aşık kapkalarına kürgez kile taşılar koştusu Hafizele büken aşık avuz kile taşılar koştusu Kerim, kerim, kellelerge, ellemiler kiretmey, ayday matur hafizeler, kerimlerge elletmey. Hafizeler mirken ayak bağım, kerimlerge Hey! Malaylar! Siz ağzınızı şomala bırakasınız, yoksa dişlerinizi jirden jiyip alırsınız. Ey siz, şamala bırak sile bolay. Kim bilen sileşkenini bilip sileş. Egerdeki biz sizdikin jidirsak, yüzünüzde hayran kalırsınız, ha? Men kim bilen sileşkenimni bir yakşı bilem. Hayır. Hayır işi. Boş ver. Ya Nihal. Akırı nasibi. Yigitler, uğurluğa zor. Haydi gel dedine. Uyatsızlar. Güzel kara nerse işletip bitirdiler bize. Eydele Hafize köterik. Eyde bu başından tutalım. Bitiresin jimirdiler bize. Hafize. Ekran Hafiz kile. Hafize. Hafiz. Hafize, sina silesi sözlerim bik köp. Bugün kiş, görüşüp sileşirge vakit tabi alırsın mı? Hafiz, sen bugünkü gene sabret indi. Bugün bit mına da sanrak kaytılar. Onlar әни, meni mında kilüme bik bışılıp kaldı. Kişe kimlerdir? Bizden turda şargan kiyini oynap, jırlap ızdılar. Ahırsı әniler de sizgenlerdir. Әni bugün günü boyuna korangılanıp, aşılanıp girdi. Sen ertege kiş, Мәзин естуге азан әйткәчтә безнекеләр тартына килгәнме? Шунда мин дә чыгармын. Тигихар, саклана күргәме? Кәримнәр күрмәсеннәр. Ул булай да тиресенә сыя алмыйча йөри. Яр ялайса, мин иртәгә шул син әйткән вакытка килермен. Ярар. Хафиза, син зинһар чыкмыйча кала күрмә. Сөйлисе сүзләрем бик күп. Ярый. Хуш җаным. Хуш. Яшеренеп тыңлап торган җиреннән Кәрим ялчысы Сиби чыга. Менә ничек.
Хафизәләрнең йорт артындагы бакча. Бер якта келәт. Сагайып кына Кәрим белән Сиби керә. Кәрим, яни бар. Бүген иртә белән сине эзләп барган идем. Атаң белән базарга киткән икәнсең. Әйе шул. Әтинең волосыш белән чакырып алганнар иде. Минем дә базардан кайбер әйберләр алып кайтасы бар иде. Әле базардан күптән түгел яңарак кайттык. Мин атны тугаргач та берег ашыптым. Кичә мин Хафиз белән Хафизаның сөйләшкәннәрен тыңлап тордым. Нәрсәләр сөйләделәр? Хафиза, кичә безнең урам буйлап җырлап узганыбызны, синең Хафизга ачуланып җөргәнеңне, безнең аны тотып алып тукмау ихтималын сөйләде дә. Бүген кич мәзин ястүгә азан әйткәч тә, Хафизны әнә шунда келәт буена килергә чакырды. Шунда сөйләшергә булдылар. Келәт буенда. Тагы нәрсәләр сөйләделәр? Инде артык сөйләмәделәр. Шунда без үзебезнең яклы җегетләргә килеп чыгып, Хафизны эләктерергә булдык. Әйбәт иткәнсез егетләр. Тырышыгыз, сый миннән әлсен. Безнең яклы егетләр кайда? Алар тегендә су буенда мунча янында көтеп торырга булдылар. Мин хәбәр биргәч тә килеп чыгып, Хафизны тукмарга булдылар. Юк, алай ярамый. Нигә? Бүген без аларны тукмасак, иртәгә аларның безне тотып кыйнаулары ихтимал. Кичә дә дуамалданып китеп, зур хата ясадык. Туктале, кереп син нәрсә? Юк, аны шулай итеп кенә бу тирәдән биздермәсәң, башка бер инде юл белән дә биздереп булмый. Була. Башка юл белән дә менә дигән иттереп эшләп була. Ничек итеп? Хафиз менә бирегә, монда келәт буена килсен дә, бер нидән шикләнмичә иркенләп кенә торганда, менә шунда. Юк. Без янында сөйләшеп торырга ярамый. Кичә син аларны су буенда яшеренеп тыңлап торган шикелле, безне дә кемнең дә булса яшеренеп кенә тыңлап торулар ихтимал. Әйдә, су буенда сөйләшербез мунча артында. Киңәш табышларында шунда әйтәрбез. Туктале, Кәрим, малай, туктале. Мин бер нидә төшенмәдем бит, Берәр нәрсә чыгараларсың микән? Сиби, безгә синең белән эш чыгаруда, теш чыгаруда бер тиендә тормый. Әйдә, Хафизның килгәнен шунда сагалап торырга да бик яхшы булыр. Киңәш табышларында шунда әйтәрбез. Әйдә, су буена ышкан. Кәрим белән Сиби китәләр. Хафиз күренә. Ялгышмасам, тирә-яклар тыныч. Беркем дә юк шикелле. Ахырысы мин иртәрәк килгәнмен. Сен билгеле иртә килгән. Тәрәзәдә ут күренде. Азан әйтә. Ут та сүнми. Чыгып та китмиләр. Тукта. Мөгаен Хафизәдер бу. Сынап карыйм әле. Тәрәзәнең бусагасы бик киң микән, тар микән, Хафизә күк матур ярлар бу дөньяда бар микән. Хафизәләм иркәм, оппағам, бу дөньяда бар микән. Хафизә, Шуакрын, кеше кара күренмиме? Юк. Беркем дә күренми. Бик тыныч. Бүген нәрсәгәдер йөрәгем бер дә урынында түгел. Нәрсәгәдер йөрәгем тынычланып, борчылып тора. Минем дә. Үзең дә күргәнсеңдер. Кәримнең иярченнәре барсы да исерекләр иде. Тавыш чыгартыр өчен Кәрим аларны юри сыйлаган. Хафизә, алар моннан соң безне бер дә тыныч тотмаслар. Безгә ничек тә булса саграк булырга туры килер. Әйе шул. Мин дә шуларак дип әйтмәкче идем. Бераз тавыштанар басылганча кадәр сакланыбрак, күрешмичәрәк торсак ничегрәк булыр икән дип әйтмәкче идем. Ансы шулай. Мин дә шулайрак уйлыйм. Ләкин без алай торудан гына тынычлык таба алырбызмы?
Әгәр дә без һаман да шушы көйгә генә торсак, Кәрим безгә бер дә тынычлык бирмәс бит. Ул безне гел борчып кына торыр. Соң син нишләмәкче буласың? Әгәр дә яучы җибәреп, әтиләреңнән сине соратып карасам, ничегрәк булыр иде икән дим. Әтиләрең сине миңа бирергә риза булмаслар иде микән дим. Сынап кара. Ятып калганчы атып кал дигәннәр бит. Кем белә, бәлки риза да булырлар. Әгәр дә риза булмасалар, ул вакытта нишләрбез? Риза булмыйлар икән. Әгәр дә син үзең риза булсаң, ул вакытта да җай табылыр. Моннан качып китәрбез дә, икенче бер авылга барып никах укытырбыз. Аннан соң тавыштыннар басылгач, әтиләрең белән килешеп, яңадан авылга кайтып тора башларбыз. Аңа кадәр күз алдыннан югалып торгач, бәлки Кәримнең дә өметләре өзелер. Алай гына китергә куркам шул мин. Әгәр дә әти-әниләр рәнҗешсәләр нишләрбез? Я булмаса качып киттеләр дип тоттырсалар нишләрбез? Юк, Хафиза. Син бер дә алай хафаланма. Әтиләрең алар акылсыз кешеләр түгел. Соң бер дә алай иттертмәсләр. Соң без бит никах укытырбыз. Никах укыткан булгач, качып киттеләр дип әйтә дә тоттыра да алмаслар. Хәзер андый заманнар узган. Юк. Шулай да бу бик читен эш. Соң баштарак берәр җиргә барып урнашканчы көн күрүләре бик авыр булыр бит. Аннары без бит шәһәр тормышына бер дә әйләнгән кешеләр түгел. Ой, белмим. Алай бер нәрсәсез ничек итеп яши башларбыз соң? Ансы шулайын шулай да. Ләкин бит шәһәр җирендә бер кемнең дә ачтан үлгәнен әйтмиләр. Шөкер әле минем көчем дә тазалыгым да бар. Мин бит бик оста булмасам да балта эшләрендә ярыйсы гына беләм. Берәр балта астасына ялланып эшләрмен. Һич булмый икән, утын ярып йөреп булса тамагыбызны туйдыра алырбыз. Шәһәр җирендә эшләгән кешегә эш табылыр. Хафиза, тик менә Шу. Әкрәм. Тегендә кемнәрдер үрмәләп йөргән шикелле булып тоелды. Юк. Беркем дә күренми. Бик тыныч. Бая миңа да шулай тоелган иде. Кеше булмагандыр ахрысы. Берәрсенең бызавы йөри торган. Юк. Мин нигәдер бик шикләнәм. Сагалап йөрүче кешеләр фәләннәр була күрмәсен. Яхшы вакытта мин кирип китим яме. Я озак торды дип, арттан эзли чыгарлар. Син иртәгә тагын шушы вакытка килерсең яме? Ярый. Шунда мин дә чыгармын. Тик зинһар, сак була күр яме. Бакча Жиып саклап килгән бодайының бары атасы харапларына. Кая тала китте? Кем икәнен белеп булмый Вахит абзый. Әнә башын яшерә. Егетләр, зинһар, җибәрә күрмәгез. Ашкандырмагыз. Комедит калып барыйк. Кабыргасын саларга кирәк аның. Туктап тор. Аны судта хөкем итәрләр. Кагыласы булмак хәзергә. Егетләр, сез зинһар булса күрдегез инде. Әйдә, комедит калып барабыз. Җегетләр, тор. Әйдә. Бу Хафиз түгелме соң? Vallahi Hafiz икән әйе. Хафиз? Хафиз шул? Яхшыдан яман туган нәрсә. Оятсыз. Vallahi Вахит абзый, минем бернинди гаебем юк. Алар бары тик дошманлык белән генә.
нәрсе сөйлендіріп тұрасыз жігіттер? Айда! Комитетқа! Қараны Кәрим, ұнытма. Bu iş sana bir kıymetke düşecek. Karim! Şişte, kız sinike. Sayınlığını kızgan. Minнен іш қалма, Сайда тезірек темірні қызуындасың. Тәбәнәк кенә иске авыл өйе. Әби самавар әзерләп йөри. Фатир кергән кызыл армеецлар арасында хәрби кием кигән Хафиз да бар. Әйдәгез балакайларым, түрдән узыгыз. Әйдә утырышыгыз. Ярый, рәхмәт. Утырышыгыз. Рәхмәт. Я, ни хәлләрдәсең, әбкәй? Тормыш хәлләре ничегрәк? Бала-чагаларың бик күп түгелмесең? Әлегә шөкер. Bir kiyegine avuç kıyış getirip gımır itip kilgen bulam şunda. Benim bit bir kimim de yok. Bir başım da bir özüm. Nişler? Әллә bir kimim de yok abi. Balalarım bulgan iyi da. Barsı da yaşlete ölü bittiler. Bir yalgızım bir özüm güne kaldım. Soңғы yıllarga kadar partım bilen ikevgine mene şulay siznin gibi kalağa baruşular. Kaladan kaytuşularga aş pişirip samavarlar koyup dvor çırgelep yaşap kelgen bolgan yıkta. Ötken yılını kartımda ölgeç, bütünne yapayalğız yetim kaldım. Şulay da şükür eli. Eskiden aş su kurgen dostu işler bütünne yok hatırlarından çıkarıp bitirmiler. Ozgan barganda mena tüşkelep az bulsa da rizıklanırlık verip giteler. Elleni artık işler bulmasa da tamağın tok bulup günlerini avuç kıyış getirirlik bulsa riza indi şunda. Şuna riza indi. Bizning dünyada köp turası kalmagan indi. Ölgençi tamağın tok bulup kişiden hayır sadaka sırarga çıgarlık bulmasa şuna pek riza indi. Yarый. Qarali. Oğlum, samavur kaynap çıkıp ilgirgen indi. Özümnün bir de kişim kalmagan. Billerim de biga orta. Qartaygaş Qart et kibik bolasın dileriye. Bik dürüs iken, qart etten bir de artık jirim kalmagan. Samavarını istel üstüne özünüzgine alıp kıymazsız miken. Bik ağır şul. Yaşçaktamından da samavarlarını da dıngırtatıp kına getirip oturtatırganıyım. Yarый, bir de bir şılma. Bizde kış yeterlik. Mine oğlum. Koya koyma abi. Mine mında. Şunda mı? Haydi bakay, bizden bilen şey içerge okur. Yok oğlum, yok. Özünüzgine irkinlep kine, temlep kine işi güzeli. Min şunda sizden artıp kalsa sizden kalganını birerine işi alırım. Anları bizden gibi karşı kişiye şeyine kubuşu faydalı tügül. Dışka kup jigirte. Sizsin nindi şey işesiz. Yaprak şey mi? Yaprak şey onu işleptir benim yüreğime yaramay. Yüreğimde kise. Yok abi yok. Biz ala yaprak şeyler içmiyiz. Biz türlü jileklerden kiptirip yasagam şap şey içemiz. Haydi abi otur bizden yanına haydi. Tuktayın dalaysa birer negine işip karayım indi bulmasa. Olay siz meni şey bile sıylagaş, men de sizni süt bilen sıylayım eli. Ezgine sütüm kalganı yer. Yarый, rahmet abi, rahmet. Hafiz. Kim lan? Yok gerek tügel. Tut. Şey iş. Mine balakaylarım, mine. Sütlepkine, eybetlepkine şey işi balığız eli. Yarый, rahmet. Siz bizni süt bilen sıylagız, biz sizni bulay bulgaş. Şeker bilen sıylayık indi. Rahmet indi balakayım. Biz indi şekerini de pek köpten antıp bitirgeniyik. Rahmet indi balakayım. Mine öpkay, al. Mine. Qarağız eli. Oğullarım,
Сізсің солдат хезмәтен бітіріп қайтып келесізме? Әллә сезне үйгә ялға дип кенә җибәрделәрме? Юк, әпкәй, юк. Без эш белән йөрибез. Инде еш. Әллә сезне иген фәлән җыярга дип чыгардылармы? Курыкма, бей, курыкма. Иген җыярга түгел, без бөтенләй башка төрле бер эш белән. Юк, алай куркып нитеп әйтүем түгел. Куркырга бит мин иген игә торган, ашлык җыеп, ашлык тару белән дә сату итә торган кеше түгел. Тик болай гына исемә төшкәннән генә әйтүем. Кеше бит әллә ниләр сөйли. Я, ни хәлләрдәсең, әпкәй? Авыл халкын инде эшләр белән мәшгуль инде. Авылыгызда тынычлыкмы? Сала кешесен эшләсен инде. Иген игә, булса урагын ура, көлтә кертә. Әби, булар кемнәр? Булай җырлап йөриләр? Әллә солдатка каралачак яшьләрме? Юк, яшьләр булай гына, үзара гына җырлашып йөриләр. Билгеле инде араларында солдатка каралучылары да бардыр. Бу ахырсы берәр яңарак чыккан кидер. Минем әле моңарчы мондый көне бердә ишеткәнем юк иде. Әйе. Яңа киюл. Безнең авылда Хафизә атлы бик матур бер кыз бар. Яшьләрнең, җегетләрнең беләсең инде, бар белгәннәре кыз гына. Кыз диләр дә кызып китәләр. Яшьләрнең аларның дөнья авырлыкларына бер дә исләре китми. Менә шул Хафизә атлы матур кызны безнең авылның ике җегете сөеп йөриләр. Яшьләр шуларга атап бәйгет чыгарганнар. Сез Әлмәт татар дәүләт драма театры артистлары башкаруында драматург Галиәскәр Камал әсәре буенча куелган Хафизәләм иркәм дигән спектакльнең беренче өлешен тыңладыгыз. Рольләрне башкардылар Хафизә, авыл кызы, Люция Абдуллаева, Хафиз, ярлы егет, Рәис Галиев, Вахид, Хафизәнең атасы, Тайфур Кишубаев, Хабби, Хафизәнең анасы, Гөлүсә Жамалиева, Кәрим, кулак егет, Әхнәф Мамлиев. Авыл егетләре Сиби, Идрис Мәсутов, Нигъмәтов, Фуад Зарипов, Әхми, Рәис Кирамов, Фатих, Иршат Зиятинов, Дауд, Илдар Гатауллин, Хайри карт, Закария Гыйлимов. Авыл кызлары Мәрфуга, Роза Салихова, Сәгадәт, Вазилә Исламова, Сәрби, Әлфинур Фатихова, Халидә, Дамира Кузаева, Кәли, Рөстәм Абдуллаев, Хатирә, Рәйсә Кичубаева, Старшина, Камил Валиев, Әби, Ләлә Садыйкова. 1984 елда магнитофон тасмасына язылган бу спектакльне эфир өчен режиссер Госман Әхмәтҗан, мөхәррир Рөстәм Акъегет, тавыш операторы Сәкинә Хакимова әзерләгән. Спектакльнең дәвамы тиздән Россия радиосының соңгы хәбәрләреннән соң 16:10 яңгыраячак. Программа Татмедиа Республика матбугат һәм гаммави коммуникацияләр агентлыгы ярдәме белән әзерләнде. Казан сөйли. 16:10. Әдәби драматик тапшыруларыбыз дәвам итә. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга Әлмәт татар дәүләт драма театры артистлары башкаруында драматург Галиәскәр Камал әсәре буенча куелган Хафизәләм иркәм дигән спектакльнең икенче өлешен тәкъдим итәбез. Рольләрне башкаралар Хафизә, авыл кызы, Люция Абдуллаева, Хафиз, ярлы егет, Рәис Галиев, Вахид, Хафизәнең атасы, Тайфур Кишубаев, Хабби, Хафизәнең анасы, Гөлүсә Жамалиева, Кәрим, кулак егет, Әхнәф Мамлиев. Авыл егетләре Сиби, Идрис Мәсутов, Нигъмәтов, Фуад Зарипов, Әхми, Рәис Кирамов, Фатих, Иршат Зиятинов, Дауд, Илдар Гатауллин, Кәли, Рөстәм Абдуллаев,
Xayri Qart Zakariya G'ilimov. Avul qizlari Marfuga, Roza Salixova, Sa'adat Vazila Islomova, Sarbi Alfinur Fatixova, Xolida Damira Quzayeva, Xatira Raisa Kichubayeva, Starshina Kamil Valiyev, Abi Lala Sadiqova. 1984 елда магнитофон тасмасына язылган бу спектакльне эфир өчен режиссер Госман Әхмәтҗан, мөхәррир Рөстәм Акъегет, тавыш операторы Сәкинә Хәкимова әзерләгән. Тәбәнәк кенә иске авыл өе. Әби самавар әзерләп йөри. Фатир кергән кызыл армеецлар арасында хәрби кием кигән Хафиз да бар. Әйдәгез, балакайларым, түрдән узыгыз. Әйдә, утырышыгыз. Ярый, рәхмәт. Утырышыгыз. Рәхмәт. Я, ни хәлләрдәсең, әбкәй? Тормыш хәлләре ничегрәк? Бала-чагаларың бик күп түгелме соң? Әлегә шөкер. Бер киегенә авыш кыеш китереп гомер итеп килгән булам шунда. Минем бит бер кемем дә юк. Бер башым да бер үзем. Нишләп? Әллә бер кемең дә юк, әби? Балаларым булган иде. Барсы да яшьләтә үлеп беттеләр. Бер ялгызым, бер үзем генә калдым. Соңгы елларга кадәр картым белән икәү генә менә шулай сезнең кебек калага баручылар, каладан кайтучыларга аш пешереп, самаварлар куеп, двор төшергәләп яшәп килгән булган юкта. Үткән елны картым да үлгәч, бөтенләй япа-ялгыз ятим калдым. Шулай да шөкер әле. Искедән аш-су күргән дус-ишләр бөтенләй юк хәтерләреннән чыгарып бетермиләр. Узган барганда миңа төшкәләп, аз булса да ризыкланырлык биреп китәләр. Әллә ни артык эшләр булмаса да, тамагың тук булып, көннәрне авыш кыеш китерлек булса риза инде шунда. Шуңа риза инде. Безнең дөньяда күп торасы калмаган инде. Үлгәнче тамагың тук булып, кешедән хәер садака сорарга чыгарлык булмаса, шуңа бик риза инде. Ярый. Карале. Улым, самавыр кайнап чыгып өлгергән инде. Үземнең бер дә кешем калмаган, билләрем дә бик авырта. Картайгач, карт эт кебек буласың диләр ие. Бик дөрес икән. Карт эттән бер дә артык җирем калмаган. Самаварны өстәл өстенә үзегез генә алып куймассыз микән? Бик авыр шул. Яшь чакта моннан да самаварларны да дыңгыртатып кына китереп утырта торган ием. Ярый, бер дә борчылма. Бездә көч җитәрлек. Менә улым. Кая куйма, әби? Менә монда. Шундамы? Әйдә, әбкәй, безнең белән шәй эчәргә утыр. Юк, улым, юк. Үзегез генә иркенләп кенә, тәмләп кенә эчегез әле. Мин шунда сездән артып калса, сездән калганны берәрне генә эчеп алырмын. Аннары безнең кебек карчык кешегә шәйне күп эчү файдалы түгел. Тышка күп җигертә. Сез соң нинди шәй эчәсез? Яфрак шәйме? Яфрак шәй ул нишләптер минем йөрәгемә ярамый. Йөрәгемне кисә. Юк, әби, юк. Без ала яфрак шәйләр эчмибез. Без төрле җиләкләрдән киптереп ясаган шәп шәй эчәбез. Әйдә, әби, утыр безнең янга, әйдә. Тукта инде алайса, берәрне генә эчеп карыйм инде булмаса. Алай, сез мине шәй белән сыйлагач, мин дә сезне сөт белән сыйлыйм әле. Әз генә сөтем калган иеш. Ярый, рәхмәт, әбкәй, рәхмәт. Хафиз, кимдә? Юк, кирәк түгел. Тот, шәй эч. Менә балакайларым, менә. Сөтләп кенә, әйбәтләп кенә шәй эчеп алыгыз әле. Ярый, рәхмәт. Сез безне сөт белән сыйлагыз, без сезне булай булгач шикәр белән сыйлыйк инде. Рәхмәт инде балакаем. Без инде шикәрне дә бик күптән онытып бетергән идек. Рәхмәт инде бала. Менә әбкәй, ал.
Ана. Карагыз әле. Улларым, сізсің солдат хезмәтен бетереп кайтып киләсезме? Әллә сезне өйгә ялга дип кенә җибәрделәрме? Юк, әпкәй, юк. Без эш белән йөрибез. Нинди эш? Әллә сезне иген фәлән җыярга дип чыгардылармы? Курыкма, әби, курыкма. Иген җыярга түгел, без бөтенләй башка төрле бер эш белән. Юк, алай куркып нитеп әйтүем түгел. Куркырга бит мин иген игә торган, ашлык җыеп, ашлык тару белән дә сатып итә торган кеше түгел. Тик болай гына исемә төшкәннән генә әйтүем. Кеше бит әллә нидә сөйли. Ай. Я, ни хәлләрдәсең, әбкәй? Авыл халкы нинди эшләр белән мәшгуль инде? Авылыгызда тынычлыкмы? Сала кешесен эшләсен инде. Иген игә, булса урагын ура, көлтә. Әби, булар кемнәр? Булай җырлап йөриләр? Әллә солдатка каралачак яшьләрме? Юк, яшьләр булай гына, үзара гына җырлашып йөриләр. Билгеле инде, араларында солдатка каралучылары да бардыр. Бу ахырсы берәр яңарак чыккан килер. Минем әле моңарчы мондый кине бердә ишеткәнем юк иде. Әйе. Яңа киюл. Безнең авылда Хафизә атлы бик матур бер кыз бар. Яшьләрнең, җегетләрнең беләсең инде, бар белгәннәре кызгына, кыз диләр дә кызып китәләр. Яшьләрнең аларның дөнья авырлыкларына бер дә исләре китми. Менә шул Хафизә атлы матур кызны безнең авылның ике җегете сөеп йөриләр. Яшьләр шуларга атап бәйгет чыгарганнар. Әле Хафиз атлы җегетне бүген иртә белән генә келәт басканы өчен калага алып киттеләр. Иртәгә судлары була диләр. Нинди Хафиз дигән җегет соң ул, әпкәй? Соң әйткәнем бит инде, кызны ике җегет сөеп йөри дип. Шуларның берсе. Кара әби, ул шундый начар куллы җегет идемени? Юк. Алай бердә яманаты ишетелгәне юк иде. Бик инсафлы, бик акыллы җегет булып күренәдер иде. Кеше карбыз түгел бит инде, эшен ярып карап булмый. Тышкы ягыннан гына карап кешенең яхшымы начармы икәнен каян беләсең? Бәлки ярлылыгыннан аптырагач шайтан җилкеткәндер инде. Әби, ул нәрсә соң анда? Он фәлән, ашлык фәлән урлаганмыни? Юк. Алай янында аны фәләне ашлыгы булган дип әйтеп әйтмиләр. Аны фәләне дә булмагач, бары тик келәт тәрәзәсеннән кирергә торганда гына килеп тотканнар. Алай икән. Нинди келәт тәрәзәсеннән? Соң әйткәнем бит инде, безнең авылда Хафизә атлы бик чибәр бер кыз бар дип, шуларның келәте тәрәзәсеннән. Әби, бәлки ул анда урларга дип килмәгәндер. Кыз янына дип килгәндер. Бәлки шулайдыр. Ул кадәрсе безгә караңгы, тик тоткан җегетләре келәт басарга килгән дип әйтеп әйтәләр икән. Әби, аны кемнәр тоткан соң? Әйткәнем бит инде мин сиңа, шул Хафизә атлы матур кызны ике җегет яратып йөри дип, шуларның икенчесе. Әле ул бүген кич безгә килеп, иптәш җегетләрен сыйламакчы булып киткән ие. Озакламаслар килеп җитәрләр инде. Миңа ашарга да әзерләп торырга кушты, ике каз да пешертте, каяндыр ике чиләк бал да табып килделәр. Озакламаслар килеп җитәрләр инде. Алай икән. Әпкәй. Әби, карале, син каз дигәч искә төште әле. Синдә бераз ашарлык бер нәрсә юкмы? Бер нәрсәм дә юк, бәбекәем. Юк, бер нәрсәм дә юк. Курыкма, әби, курыкма. Без сиңа бәһасен түләрбез. Үзеңдә булмаса, якын тирә күршеләрдән берсен эзләп кайт әле, бар әле. Улыкаем, үземдә сезгә җитәрлек әйбер юк шул. Майманда сөтме, ит булса бигрәк тә яхшы. Әби, менә мә, акчасын ала кит. Күрше кыланнарның берәрсенә кереп карасам гына инде. Бар, әби, бар. Кара әле. Улым дим. Сез үзегез генә чыгып эзләп кермәссез микән? Мин бит ялгыз кеше. Курыкма, әпкәй, курыкма. Без синең әйберләреңә тия торган кешеләр түгел. Үзең күреп торасың, без бит солдат кешеләр. Инде менә солдат кеше урамга чыгып әйбер сорый башласа, бушка алмагайлар дип куркып, сатарга теләмиләр. Мин бары тик шуның өчен генә сезгә кушам. Бар инде, әби, бар. Эзләп кайт инде. Инде алайса, күрше кыланнарның берәрсенә кереп сорап карый.
Belki табармы? Табылыр әле. Хафиз мында. Менә нәрсә? Мин хәзер пиш машина менеп, яшеренеп ятам. Син әби кайткач, нинди булса да сәбәп табып өйдән чыгып китәргә тырыш, ярыймы? Әби кайткач мине сораса, йөреп керәм дип чыгып китте дәрсең. Аңладыңмы? Аңладым. Әйдә, эшкә Хафиз. Старшой мич башына менеп китә. Әби кайтып керә. Бәхетегез бар икән, уланнар. Сез сораганнарның барсы да табылды. Кара әле, улым. Теге старшой дигәнегез кая чыгып китте соң ул әле? Ул әби бераз йөреп керәм дип чыгып китте. Мин тегендә арбада гына чыклармын инде. Төне җылы. Ярый балам, бар. Аргансыңдыр, бар, йокла. Ерак юл килгәч армыйны. Бар әйберемдә исән. Ару гына җегетләр. Шулай да алар сораган әйберләрнең барсы да үземдә бар икәнен әйтергә курыктым. Кем белә бит, бәлки әллә нинди кешеләрдер. Хәзер кешегә ышанып җитеп булмый. Солдат булмасалар, мин аларны фатирга да кертмәгән була идем дә бит. Солдат кешегә сүз әйтеп булмый. Әллә нинди бәләләргә юлыгу ихтималың бар. Әйдә түрдән. Хәзерме? Исәнме абый? Ни хәлләрдә? Аллага шөкер. Исәнме абый? Җегетләр, безнең эшләр шәп бит, Сайланабыз бит. Кәрим өчен җегетләр. Нәрсә ташласаң да стоят. Хафиз кемсең ул? Хафиз кемсең ул? Ул бит бер аш бит. Аның үзенә дә юк, кешегә дә юк. Сибей. Җегетләр. Кәрим молодец. Егетләр, әйдәгез әле сакет турыннан рахмет итегез. Сыйладыгыз әле. Әби. Сибей, син. Кайсы кини үзе безнең теге Хафизә киендер инде, әйеме? Түгел. Хафизә киемзәне Кәримнең туенда сиптирә. Әби, кичә мин калдырып киткән бал белән казларны китер әле тиз генә, әйдә. Хәзер балакаем, хәзер. Мин аларны бик тәмсезләнеп, ямсызланып бетмәсеннәр дип, карбазына төшереп куйган идем. Әйдә, егетләр, әйдәгез әле бер тип-трип, сип. Әйдә. Hay diller, bu kocanı vay diller. Hay diller, bu kocanı vay diller. Bu kocanın ışkabında ballı pendik var diller. Bu kocanın ışkabında ballı pendik var diller. Җегетләр. Нәрсә? Мәйтәм. Хафиз нишләп ятайы кәттегендә диме? Дувалай кандалалар, тараканнар тегендә. Үрле кылыч сикертәсе. Әле аның сикерәсе көннәр алда. Аны судта тагы да яхшырак сикертерләр әле. Ну, малай Кәрим, башта бар икәнсең үзеңдә. Кайдан уйлап, кайдан табып чыгарган бит. Келәт басарга кергән имеш. Тышкан кимерерлек берсене каткан итмәге дә булмаган буш келәт басарга кергән. Җитсәбез сиңа я юкмы? Бераз икән эшеңнән тын. Я әби җитеп калыр. Кәрим бетте. Мин бит булай гына үземнең исем киткәнгә генә әйтәм. Ярый гына. Келәт баскан дигелә. Җиттем инде сиңа. Бу хатны тотнаксыз тишек авыз булсаң булырсың икән. Булды дәүле дустым, булды, битте. Җитте. Әй, уйнагар моныңны мин бием. Битәбез бу җигет. Сиптирәләр.
Жан тілеген нәрсені алып. Бір шилекті алып қой. Шилегін берге қойып тұрыңыз. Бір шилегін берге. Неге? Қараңғыда базға шөткіне жығылып түшмәді. Жігітлері әйбәт шол, жігітлері әйбәт. Yoğuysa tün ortasında jin iyası bazga iki ayağımın birisinde atlamağan bolur idim. Tünne bilen korbazına düşüp yürüge yaramay, jin sirpiliği var. Abi, men senin yaxşılığını bir koyşanda unutmam. Mine Hafizagına mineke bulsun. Men seni abi tür başına oturttum. Aşkıda etip sılarmın. Rahmet indi balakayım, rahmet. Ey, şiber şul. Şiber jigitlerge, şiber kızlar kilişe şul. Atan öldü nemine, anan öldü nemine, bir sımakşan vermine. Nerse dedin abi? Yok abi ya, bir gaybet bal, bir gaybet hiç. Hayır, bir şey işte. Hayda. Duran da benim havanda isim kite. Hafizliginde yapılgan yerinden ilergine oylap yatayken. Ellemin şundan da kilet basarga kirerdiydim mikenli. Olsa sana nersege? Sinene işiğine gene bil, işip isrisine koytup çıklarsa. Toktali devlet. Dur otur. Min bir de isirik tugel. Sen benim barı tip kulesim güne kile. Hafiz jigit kilet baskan. Avanın dola 40 şekilde tokır idenine yıkılıp boşun yorgan. Ciddi mi siga? Tamam şunun ağzın. Bu hatlı tutnaksız tişik ağız bolsan bularsan iken. İstirek. Sen sizge de nersege şul istirikli yertip yürgeydi. İsirik? İtersin meni isirik. Allah sal Rüstüm. Şeyde. Asin diyor ki oyna. Mene ben sana hazır diyem ko'rsatam. Bilsin. Nerse ağınıysan biyuşet dur. Qoğılma, yatsın şunda. Onun buluğu jitken indi. Hayda güzel yigitler, hayda güzel bir siptirip alığız, aşağız, işigiz, uylagız, kılığız, bugün benim sayım. Uzimizde kinciler. Dur. Duy tugel, duy ol da. Kerim, sen beni duydan kaldırma. Allah bağına şuna. Hayda uzimizde kinciler. Benim etim ayuşa, işlemişe bayuşa. Benim etim ayuşa, işlemişe bayuşa. Min özümde bir kuyançı, eşigele duygançı. Min özümde bir kuyançı, eşigele duygançı. Bir reşitke barmağım, avurta bir tırnağım. Bir reşitke barmağım, avurta bir tırnağım. Barın yoğunu bilmedirler, bol sırrıdır kamağım. Barın yoğunu bilmedirler, bol sırrıdır kamağım. Balalar. Nerse? Qarağız əli. Olay biknik akırıp kışkırıp jırlamağız əli. Minde qoladan kelgen fatir düşken soldatlar var. Olar işte görmesinler. Yaxşı tugul. Soldatlar? Nindi soldatlar? Nindi ikenliklerin bilmem. İşik aldığında arbada yıklılar. Betteben ha. Yigitler. Soldat Sibi. Sen abi, soldatlar varlığın bilgeçini bana 50 gırrak etmedim. Balakayım. Eydip duran bit indi. İşik aldığında arbada yıklılar deyip eytip. Olay bitmek kışkırmasanız ziyanları değmez. Yok indi bulay bulgaç barıp çıkmadı. Eydeki zigitler gittik. Karim to'xta. İşi bitirmegen sen koya koşasan. Nindi işu di. Şuşu vakıtta. Eyda bir şeylegin üzün bilen al.
Икенчесін ертеңге келіп ішәрміз. Солай дейсен генә. Нәрсе ятасың? Әйдә, сурет изгілеп Имансызлар, ашарға бір нәрсе дә қалдырмағаннар. Ay diller, bu hocamı vay diller. Ay diller, bu hocamı vay diller. Bu hocanın ışkabında vallahi efendi var diller. Bu hocanın ışkabında vallahi efendi var. Нигъмәтләр өйе. Авылча матур гына җыештырылган. Хәтирә аш әзерләп йөри. Теге вакытта Хафизга яла яккан чырларда Кәримнәр бәйрәм иткән булсалар, бүген мин әйтәм, без бәйрәм итәбез. Дөрес, безнең аларны шикелле байлыгыбыз зур булмаса да, дошманны җиңү шатлыгы зур булыр әйбе. Әйе, шулай нигъми. Карале нигъми. Мен бит судка бара алмадым, малай. Анда эшләр ничек булып бетте? Анда малай эшләр гел башкачарак зур икән. Ничек? Анда син комитет Сиражы малай дип тормыйлар икән. Титан. Авылда судта гайрә торган малайлар тегендә баргач песи булдылар да калдылар. Я шуннан соң. Нәрсә шуннан соң? Ну, судта эшләр ничек булып бетте дим инде. Кырылык мик туктале, мин бит инде сиңа кат-кат сөйләргә хатын-кыз түгел шулай бит. Син менә җегетләр килсеннәр барыгызга бер җылы сөйләрмен. Нигъми. Хатирә. Нигъми. Хатирә дим. Нәрсә бу? Ничек, сез әзерме? Без әзер. Җиңгә әйтәм, улалардан кыналар килеп җитсә дә ярый инде ди. Безнең барысы да әзер инде ди. Нинди муллалар? Нинди кыдалар? Никах укырга, туй үткәрергә. Сеңлем, аларның никахлары әллә качан укылгандыр инде. Без бит, беләсеңме? Кызыл туй итәбез. Әбәү, ул туй нинди туй буласың ул тагы? Аның туйның кызыллары да яшелләре дә буламы ни? Була шул сеңлем, була. Бик күңелле, бик матур була. Әкәмәт икән алайса. Әкәмәт шул, әкәмәт. Менә үзеңне дә кызыл туйлар ясап кияүгә биребез әле. Китсенә, мөхәббәтсез. Яш бит әле. Тапкан карале. Я шуннан соң. Нәрсә шуннан соң? Судта эшләр ничек булып бетте дим инде. Ну, малай Ахми. Сен әйттем бит инде мин сиңа. Җегетләр килсеннәр, барыгызга бер җылы сөйләрмен дип. Иштәсеңме? Үзләре дә киләләр. Әйдә. Шулай бар. Ярый, килсеннәр. Синей, әзер, барсын әзер. Әзер кызлар, әйдәгез кызлар. Әйдәгез, пожалуйста, кунакларны Отырыңыз. Туйларыңыз мүбәрәк булсын. Башларыңызга бәхет кунсын. Өйләрегез бала-чага белән тулсын. Эй, тузсыз! Теләк тә тели белмисең бит. Нәрсә алар мәшемени үйне бала белән тутырырга? Сиңа нәрсә телимсең, башкасын белмим. Соң байлар булсыннар дип әйтәсем килми. Байлардан булай да җик күрдек инде. Ярый җегетләр. Әйдәгез, утырышыгыз, гәпләшегез. Тиздән кияүгә кәләш тә кайтып җитәр. Алар кайда калдысың, Ничек кая калды? Никах укытырга калды? Никах? Әйе. Син нинди никах булсын инде? Кызыл никах. Кызыл никах булса тагын. Син менә берсе алганлык. Әйби. Икенчесе барганлык хакында язылышырга калдылар. Я, аңлаяс калдым. Карал бик. Бай әйткәнеңне сөйләлем алай. Нәрсәсең ул? Бая миндә рәхмәт, судтан иләр булган сөйләргә кушкан иде. Сөйлә. Менә мин барыгыз бергә җыелгас сөйләргә булдым. Әйдә. Сөйлә. Кызлар,
Суд жігітлер бүтінлей бір кемет кейленіп кетті. Егер Кәрим ерсінлері бірсін-бірсі бұталышы бітіп, әдем күлкісі болып біттілер. Бір сайта Хафиз кілетке кірді дейді, екінші сайта юк кірмеді дейді, үшінші сайта Хафизді қинадылар дейді, төртінші сайта юк қинамадылар дейді. Шундан соң судьялар Туqta qızali, siz sınğandan işlep munça yanında yürüdürüyüz degeç. Dege Feyz Rahman var mıydı? Biz gece izlerge kilgen idik. Gece. Jigitler, bilesizmi? Eğer de onda tege starşı degen soldat bile Hafiz'e bulmagan bolsa, ay Hafiz'nin işleri naşar bulaydı. Ay, starşından işin etkensin. Sın bit malay tege künne starşı degen soldat Hafiz'ni volus kalıp gitmegen. Kerimlerinin ebi yurtuna kileşeklerin bilgen de şunda Hafiz bile kunarga kesip alganlar. Tegiler kiler olduğundan ras starşı degen soldat miş başına mingen de Tegiler kirgeç tegilerin nerse söylegenlerin tanlap yaptı. Tegiler malay solgan baştan üzleri nerse işlegenler barsında söyle bitirgenler. Şundan malay starşı degen soldat suttaşuların barsında abaşak edip söylezler birdi. Şundan malay sut takip eten halık turup evi barısı da birge kursalar Şundan soň indi Hafiz'e de abaşak edip söylep birgeç Tege Kerim yersinlerinin uyuşturgan perevizyoları sibirilip tügüldü. Hafize mi? Hafize işle kalsın. Bu ne Hafize? Kızlar. Bütün kişinin isin kiterdi. Men avulda sırap algan vaqtda avul xatınlarının türlü gaybetlerinden korkup duruşun söylemeger idim. Endi Hafizga yalayotganlarini işitkeç, bütün korkularımni, yatlarımni bir yakka taşladım da, duruşun söylep berүү üçün top bölümünde sudga keldim. Vay rahmet ya. Hafizning bir ninde kilet basqani yo'q. Ana kilet yanına men chaqirdim. Bu bari tek Kerim yersinlerining uyushtirgan yolg'onlarini. Shundan so'ng endi sudyalar kengashga kirib ketdilar da, ko'pmidir vaqtdan so'ng chiqib, Hafizning oqlanganligini aytib, chiqarib jiberdilar. Şuray, yigitlar, bilasizmi? Elbet men aytirgan unutib turam ekan. Sizga sudga kelgan kishilarning dokumentlarini tekshira boshlagach, Kerimning dezertir ekanligi ochiqlandi. Dezertir bo'lgan bo'lay. Shundan Kerimni dezertirlar yo'q turgan turmaga olib ketdilar. Haydi, haydi baba. Uzam balalarım uzam. Bek şotlarım uzam. Özümde sizin şotlıklarınızı görüp, qartaygan günümde bir yaşarıp kalıp eldip geldim. Sizden haberlerini işte, bütün avul şovkiler. Eli, mında kilgende, meşit yanından uzganda müezzinge şıradım. Men ayta, bulay orşuğum koya barasın dey. Men aytam, Hafiz bilen Hafize'nin tuyun kurga baram. Men ayta, ey qort jüler, qortaygan gününde sinde şul jülerlerge yarıp yürüysün mü? Onday şeytan tuyuna yeruşilerge hazretinde bir de rizalığı yoktu. Şulay degen bilemmi? Men aytam, hayırlı bulsun men aytam. Manarşı da onun rizalığını alabız deyip, qora şiyevge kalıp ettik indi men ayttim. Şundan soň mene bulay tırıp bulun siltelle gitti. Şulay bulmuşsa. Mınarşı nindi-nindigine tuylar bulmadı. Birisi de sen kart kişi ayda tuyga rahim etti, birisi de deşuşu bulmadı. Bunda deşmigine gelsem de iyi ki kullap karşı oldunuz. Xudanın rahmeti. Aydali hayri babay. Baldan avuz et. Biz yaşağında baldanı zırlap bir etirganlar idi. Siz de onda yola yok mu deydi? Ayda dostlar şırğa verin, getirin toyuna yol olsun. Bizine dostlar şok bulsunlar, düşmanlar dişilasın. Bizine dostlar şok bulsunlar, düşmanlar dişilasın. Bizine avul zuravul, ortasınlar suvağa. Eli boylar rahat çikken,
Assalamu alaykum. Aleyküm esselam. Eylük vakit. Eylük. Ya Rabbi Xudoyim. Bor ekan ko'rasizlarim. Vay hoppi, nerse buldu sana? Kişi şoplanıp to'y etkende sen avuz ko'tarib jilab turasan. Eyde, Xudo bulup turdan uzukız. Ansına senin işin gitmesin. Hatınlarının qarşıqlarını anarı şol bulur indi. Alar şatlansalar da, qaygırsalar da şulay avuz ko'tarib jilaudan başqarı bilmeyler. Eyde. Netmine tağı şulay şul. Bizning qayg'imizda, hasratimizda şul bit. Bala bit. Jilama Xudoy, jilama. Ola kişilerge laşır bilge hizmet giderdir. Birgeleşip hizmeti sesrahat önleri derdir. Birgeleşip hizmeti sesrahat önleri derdir. Biz girmedik giderge, girdik koylar giderge. Nasip olsun ike yaşlara hakkımeli derge. Nasip olsun ike yaşlara hakkımeli derge. Kızlar şimdi de gileler. Yaşlar gileler. Haydi biz şırlap varsalımız şırlap. Hoş gilergez, bokşa bulsan ilergez. İndir mağdur girgen yolga, bir şerşetler sibegez. İndir mağdur girgen yolga, bir şerşetler sibegez. Eyde kızlar sibegez, yollarına gül şerşet. Şerşet gelir mağdur bol, yaşlarımın neri deşet. Şerşet gelir mağdur bol, yaşlarımın neri deşet. Girde yaş bikeş, eyle dire işi boş. Gidergene yerler görsün, yaş bikeşlerini gurgeç. Gidergene yerler görsün, yaş bikeşlerini gurgeç. Eyde kilin, hoş kilesin. Tıklı ayaklarım, bəxtin bilen kil. Şatlık bilen yaşap, tigiz gımır nasip bulsun. Qamaklarınızda kibikkendir, baldan maydan rahim itigiz. Mayday tok bulup, balday tatlı gımır itigiz. Rahmet. Kızı kıyaş kızdır sabah bakşadağa tütelme hafizın tek sinesiye seymisinden butenne hafizele bir kem eyop bağım seymisinden butenne Hafizenin boruyu sin uyanasa da gelse de hafizen sine
Әлмәт татар драма театрының Хафизала Миркәм дигән спектаклен тыңладыгыз. Драматург Галиәскәр Камал әсәре. Әсәрне сәхнәгә куючы режиссер Рөстәм Абдуллаев. Рольләрне башкардылар Хафиза Люция Абдуллаева, Хафиз Рәис Галиев, Вахид Тайфур Кичубаев, Хубби Гөлүсә Җамалиева, Кәрим Әхнәф Мәмлиев, Сиби Идрис Масхутов, Нигъмәт Фуат Зарипов, Әхми Рәис Кирамов, Фатих Иршат Зиятдинов, Дауд Илдар Гатауллин. Хәйри карт Татарстанның атказанган артисты Зәкәрия Гилемов. Мәрфуга Роза Салихова, Сәгадәт Вәзилә Исламова, Сәрби Әлфинур Фатихова, Халидә Дамира Кузаева, Кәли Рөстәм Абдуллаев, Хатирә Рәйсә Кичубаева, Старшой Камил Валиев, Әби Ләлә Садыйкова. Спектакльне эфир өчен хәзерләделәр. Режиссер Госман Әхмәтҗанов, тавыш операторы Сәкинә Хәкимова, редактор Рөстәм Фәйзуллин. Алып барды Мәрьям Арсланова. Әдәби-драматик тапшыруыбыз тәмам. Программа Татмедиа Республика матбугат һәм гаммәви коммуникацияләр агентлыгы ярдәме белән әзерләнде.